yaşının rahatın görüp, özünüz dileyen şey yaşayın. Olay yaşayın, kızılarak. Minzeli Татар Дәүләт драма театры мөслимәләргә 2 спектакль тәкъдим итте. Көндез мәктәп укучыларына заман өчен актуаль булган гаджетлар темасын күтәргән моңсу хикәя Ильяс Закировның «Ирек һәм читлек» әсәре күрсәтелде. Кичке якта өлкән тамашачыга Флорид Бүләковның «Сөясеңме, сөймисеңме» исемле 2 пәрдәлек трагикомедиясе тәкъдим ителде. Мөслим тамашачысы әле чиста татар ягы булганга бик итәгатьле менә. Onun балалары да тәртипле, яратып карыйлар. Шуңа күрә бик яратып киләбез. Әйтә инде тамашачы күбрәк концертлар ярата, спектакльне бик яратмый диләр, яратмый түгел. Татар халкы спектакльне ярата. Ләкин аларга я көлеп утырга булсын, я елап утырга булсын. Төп рольләрдәге өлкән буын артистлары белән бер рәттән яшь артистларның уйнауларында сокланып кабул итте. Алкышларга күмде тамашачыларыбыз. Бу әсәр миңа калса бүтән аудитория өчен дә туры килә. Бар бит әсәрләр авыр, әзерләнгән тамашачы өчен, бар гадирәк спектакльләр аңларга җайлырак. Бу гади дә һәм шул ук вакытта катлаулы да, бик озын да түгел, тормышчан. Шул ук вакытта аның әсәре сюжеты бик гади булса да, әсәре яңаша куелган, яңа алымнар белән. Мен үзем мөслим егете булгач, мөслимгә кайтып уйнау икенче әйбер. Беренчедән ул күңелдән инде дәрт уята. Үземнең белгән кешеләр дип чыгасың, барысын да биреп, җан атып уйныйсың. Үзе бик күңелле бер хис. Башка җирдә андай бер тойган булгый. Өлкән һәм урта буын телевизордан да, сәхнәдән дә татар спектакльләреннән үрнәк һәм гыйбрәт алып үскән буын ул. Авылларда меңәрләгән сәнгатькә сусаган халык яши. Шул сусауны басар өчен халкыбызга армый-талмый хезмәт иткән Минзәлә театры коллективына зур уңышлар телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.